Хәерле көн, исәнмесез? Минем исемем Алевтина. Без сезне үзебезнең Татар гимназиясе музеенда күрүбезгә бик шатбыз. 1991-1992 уку елында Зәй шәһәрендә беренче милли уку йорты Татар гимназиясе ачылды. Шул елда музей төзү өчен экспонатлар җыю башланды. Безнең музейга 1999 елда 293 номерлы таныклык бирелде. Төп фондта 400 артык экспонат теркәлгән. Музейның экспозицияләренә игътибар итегез. Рәхим итегез. Элек һәрбер өйнең түрендә сәке булган. Сәке өстендә киез яки палас япканнар, сандык, мендәр, ястык, юрганнар да шунда куелган. Көндез сәкедә ашаганнар, төнлә йоклаганнар. Сәке кырыенда бишек, үтүшәмгә беркетелгән, әни кеше өчен уңайлы ясалган. Сәке астында казарбәткә чыгарганнар, өйләрне паласлар, төрмәләр, шикешләр, шелтәрләр белән бизәгәннәр. Һәрбер өйдә мич булган. Уйны җылыткан, җилпүч белән икмәк җиргәлгәннәр, аннары он иле башлаганнар. Мичтә ипи, шуенда аш, ботка пешергәннәр. Астына ут ягып, казанда ашарга пешергәннәр. Менә бу яргычта ярманы ярганнар. Сөттән каймак, каймактан гөбәлә төшергәннәр. Әйдәгез, бу кырга рәхим итегез. Бу кырда безнең самоварлар, самоварда чәй кайнатканнар. Чәй урынына үләннәр яки кишерләр кулланганнар. Җиз самовар, никелле самоварлар булган. Самовар турбасы мичкә ясалган, тишеккә тоташтырылып, төтен урамга чыгып киткән. Әйдәгез, бу кырга рәхим итегез. Соңыннан кирогаз примуста пешерә башлаганнар. Башта чырай яктысында, аннары сукыр лампа, унлы лампа, җиделе лампа яктысында эшләгәннәр. Бу кырда безнең кирләр юа торган әйберләр. Кирләрне көлгә салып агартканнар, кир сабыны белән юып, инештә бәләкләп чакыганнар, кигәндә чиләк белән суда ашаганнар. Сырлы такта белән үтәкләгәннәр, соңыннан тимер утык чыккан. Эшенә күмер салып, үтекләгәннәр. Менә бу бүлеккә рәхим итегез. Музейда милли киемнәр, сугылган паласлар, сөлгеләр күргәзмәсе эшли. Булай итекле күлмәк татар кызларының милли киеме. Итекләре никадәр күп булса, шул кадәр матуррак сыналган. Узын булуы белән кызларның балтырларын чит, яр, күзләргә саклаган. Бизәк төшкән итекләрне шикелле йөрткәннәр, аларны татар кызлары бәйрәмнәргә кигәннәр. Балалар, бу кырга рәхим итегез. Колпаклар монда төрлесе булган. Кечкенә колпакларны чәчкә кыстырып куйганнар. Аның өстенә шәл ябылган. Алъяпкыч алау костюмының гәүдәлешен эшкин иткән. Карагыз. Музейда бик борынгы әйберләр, мамонт теше кисәкләре, папируслар бар, акчалар да бик күп. 1872 елдан башлап бүгенге көнгә кадәр бик иске акчалар бар. Бу бүлеккә рәхим итегез. Музейебезнең тагын бер экспозициясе бөек җиңүгә багышлана. Монда 100дән артык экспонат бар. Сугыш еллары фоторәсемнәре, солдат хатлары, фронтовик якташларыбыз хатирәләре саклана. Бу сурәттә шәһәребез ветераннар советы рәисләрен күрә аласыз. Аны шәһәребез рәссамы Шиапов гимназиябезгә бүләк итте. Бу кырга рәхим итегез. Бу почмак пионер оешмасына багышлана. Коммун Ленин бүлеге, бүгенге шыр балалары өчен гел таныш булмаган урын. Ул вакытта Ленин күп бөек кеше булган. 20нче гасыр балалары, башта пионер, аннан комсомол булганнар. Әйдәгез, бу почмак Татарстанның башкаласы Казан турында. Зәй элек һәм хәзер экспозициясендә безнең шәһәребез турында материаллар тупланган.